Исәнмесез, Дүшәмбе көн яңалыклары белән сезне мин Роза Хабибуллина таныштырам. Бүгенге төп темалар хакында. Наркология диспансерында 3 кеше ришвәт алып тотылды. Аларны нинди җәза көтә, хәбәрчебез белде. ЕГРП белешмәсен бу өлкәдә компетентлы булган кешеләргә генә бирә башларга мөмкиннәр. Моның уңай һәм тискәре якларын Гүзәл Шихапова ачыклады. Урамда яңгыр явуга карамастан чаллы яңа ел бәйрәмнәренә әзерләнә. Быел кайсы урыннарга зур чыршылар куелачак һәм кайларда гаилә белән ял итеп булачак, Хәсәнханова ачыклады. Иртәгә 20 шәһәрдәшебез Кара диңгез флотына хәрби хезмәткә китә. Якыннары белән 1 елга аерылу алдыннан алар рота командирлары белән очрашты. Наркология диспансерының бүлек мөдире ришвәт алуда, учреждениянең тагын 2 хезмәткәре арадашчылыкта гаепләнә. Хәзер тикшерү комитеты бу факт буенча җинаять эше кузгатты. Гаепләнүчеләрнең ачыкларга полициягә мөрәҗәгать иткән ират булышкан. Ул диспансердан учеттан төшәргә теләгән, тик биредә аннан акча сораганнар. Как выяснили оперативники, за оформление справки... Наркология диспансерынан исәптән төшү турында белешмә өчен хезмәткәрләр 20-30 мең сум акча сораган. Бу сумманың бер өлешен алар үзләренә калдырган, бер өлешен мөдиргә биргәннәр. Алар 10 мең сум күләмендә акча алганда, өчесе дә кулга алынды. Передача 10 тысяч рублей. Фатир сатып алучылар һәм күчемсез милек агентлыклары Россия хөкүмәтенә хат әзерли. Федераль куркынычсызлык хезмәте күчемсез милеккә бердәм дәүләт реестры белешмәсен бар тик бу өлкәдә компетентлы кешеләр генә алырга мөмкин дип саный. Реестр мәгълүматы ресурс, анда кешеләрнең нинди милеккә хуҗа булулары турында белешмә саклана. ЕГРП белешмәсен ала алмаучылар моңа каршы. Алар имзалар да җыя башлады. Аларның саны 150 меңгә җиткән очракта петицияне Россия президентына тапшырачаклар. Белешмә кемгә һәм ни өчен кирәк, хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Быел республика буенча дәүләт реестры идарәсенә милек турында белешмә сорап, Чаллыдан гына да 22 меңнән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Шуларның 10 меңе дәүләт органнары соравы буенча бирелгән. Әлеге белешмәне алуда каршылыклар юк. Документта милек хуҗасының кем булуы һәм башка кирәкле мәгълүмат урнаштырылган. Наличие запретов, арестов, ограничений. Милеккә карата булган шикләүләр, объектның кыскача характеристикасы барысы да белешмәдә күрсәтелә. Сатып алучылар күчемсез милек сатып алганда проблемалар булуын теләмәсә, бу белешмәне карарга тиеш дип уйлыйм. IT-парк белгечләре күчемсез милек объектларын сатып алганда килешүләрнең дөрес булуын билгеләүче махсус проект әзерли. Ул 5 февральдән эшли башлаячак. Октябрь аенда Россия хөкүмәте белешмә бирүне чикләүче яңа закон проектын хуплады. Хәзер IT белгечләр дә аптырашта, чөнки әлеге программада төп урынны ЕГРП белешмәсе алып тора. Выписка из ЕГРП – это... Белешмә мөһим шарт, әмма бу документ буенча гына фатир турында барлык мәгълүматны белеп булмый. Шулай да фатирны алыргамы юкмы дип баш ваткан арада иң беренче ЕГРП белешмәсен карарга кирәк. Дәүләт реестрында да белешмә кирәкле документ диләр, әмма белгечләр әйтүенчә, ул сату алу килешүен нотариуста төзегән вакытта гына файдалы. Оно будет только действительно на момент подачи заявления. Әлеге белешмәдә гариза язган көн мәгълүматлары гына чагыла. Мисал өчен мәгълүматны 20-нче көнгә алырга, 27-се инде милекне сату тыелырга мөмкин. Берничә көн эчендә фатир турында мәгълүмат үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә белгечләр сату алу эшләрен нотариус ярдәмендә башкарырга киңәш итә. Физик затларга белешмә закон нигезендә 5 көн эчендә, нотариуста 1 көн эчендә әзерләнә. Әмма риэлторлар күңелләрен төшерми. Алар әлеге документны махсус гаризалар язып сорап алу дөресрәк дип саный. Злостные люди, те, кто... Законга каршы килеп кеше алдаучылар һәрвакыт җаен таба. Әгәр шәхси мәгълүматлар мондый кешеләрдән ераграк саклана икән, яхшырак дип уйлыйм мин. Үз милкеннән колак кагучылар саны да азрак булыр иде. Бүген сатуга куелган фатирларның 80% икенче торактан. Шуңа күрә милек турында тулы мәгълүмат алу аеруча мөһим дип белгечләр. ЕГРП белешмәсе 2 ел дәвамында ирекле куллануда. Билгеле бер фатир турында мәгълүматны Росреестр порталы аша да белергә мөмкин. Киләчәктә дә бу вәзгыять сакланырмы билгесез, әмма закон проекты әзер, хакимият аны хуплады. Белешмә бирүне чикләү тәкъдиме белән ФСБ чыкты. Моны алар шантаж һәм компромат булмасын өчен кирәк дип аңлата. Башка белгечләр фатир сатып алганда ЕГРП белешмәсе булмаса, фатирсыз да, акчасыз да калырга мөмкин дип борчыла. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Ağaçlarını kesiu үшін рөхсәтне бары тик башкарма комитет җитәкчесе генә имзалаячак. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә Чаллы мэры шулай дип белдерде. Наил Мәхдиев әйтүенчә, күптән түгел идарә җитәкчеләре Айрат Насыбуллин һәм Рафаил Кыямов җаваплылыкка тартылган. Алар 45 яшь агачны кисәргә рөхсәт биргән. Мэр фикеренчә, бу эштән ныклы контроль булырга тиеш. Да, есть разрешение строительства, но... Әйе, төзелешкә рөхсәт булырга да мөмкин, әмма 2-3 ел элек алынган бу кагаз яшеллекне юкка чыгарырга дигән сүз түгел бит. Моның өчен җитди ихтыяҗ булырга тиеш. Республикада билгеле кеше үз эшен яхшы белә. Чаллы мэры Наил Мәхдиев безнең телерадиокомпания директоры Зөфәр Дәүләтшин турында шулай диде. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә яңа җитәкче белән оешма предприятие башлыкларын таныштырдылар. Исегезгә төшерәм, Зөфәр Вахитович Казаннан ул телерадиокомпания директоры итеп 30 ноябрьдә билгеләнде. Ремонт эшләрен башкарганда халыкның да фикере исәпкә алынсын иде. 18-07 йортында яшәүчеләр шулай ди. Яңа ишек куйганнан бирле әлеге йортның 7-нче подъездында проблемалар башлана. Шәһәрдәшләр белән хәбәрчебез Гүзәл Шихапова очрашты. Дверь, несмотря на то, что здесь есть домофон и магнит, она просто не закрывается. Дверная коробка находится настолько в ужасном состоянии. 7-нче подъездга ишекне 2 ел элек куйганнар. Надежда җәмәгать советы рәисе бары яхшыга өметләнеп яшибез ди. Тик әлегә алга китеш сизелми. Бер көнлек эшне ишек куючылар 2 елга сузган. Ишек гел ватылып тора, кичә генә торак эксплуатация хезмәткәрләре тагын төзәтеп киткәннәр. Тик нәтиҗәсез. Коробка не укреплена. Коробкасы ныклап куелмаган. Идарә итүче оешмада йорт буенча төзекләндерү эшләре турында сүз алып барганда, йорт өчен җаваплыларын да чакырырга кирәк. Алар йортны көзге тикшерүне дә бездән башка уздырдылар. Эшләр ахырына кадәр төгәлләнмәгән. Бирдә яшәүчеләр еш мөрәҗәгать итсә дә игътибар итмиләр. Ишек ябылып бетми, 7-нче подъездга хәзер ачкычсыз да һәркем кирип йөри ала. Көн сайын ишекләр эмрегәндә, алар не нравится безгә. Мусорит, йоклыйлар даже подъездда кирип. Bir işitken, türtken kerip yıkladı bir muşik. Торак эксплуатация участогы директоры Юлия Калынина барысында доводчикка бәйле дип аңлатты. Хәзер участок мәгълүмати технологиялар үзәгенә гариза язган. Моны алар төзәтергә тиеш дип аңлаттылар. Бары тик доводчикны яхшылап көйләгәч кенә ишекне ахыргача яхшылап ясарга мөмкин булачак дип белгечләр. Ә менә күршедә генә урнашкан 18-03 йортында яшәүчеләрнең проблемаларын хәл итү өчен 1 ел вакыт кирәк. 40 елдан артык элек төзелгән йортның панель җиләре зурая. Фатирларда салкын, күгәрек барлыкка килә башлаган. Жауганда шулай нык су агадыр тәрәзә төпләреннән без шиләкләп җыядыр шул суларны. Үзебез аннан булай чакырып кешеләрне объявление буенча ясаттык, үзебез акча түләп аларга. Безгә ЖЭК әйтте, белмибез качан сезнең ремонтка керәсезнең өй. Особенно на кухне в углу, которая... Бүлмәдә салкын, подъезд белән тоташкан стена янында яшелчә һәм җиләк җимешләрне саклыйм. Суыткыч та кирәкми. Ремжилстрой идарә итү оешмасында бу проблеманы хәл итү өчен бары тик биредә яшәүчеләр гариза язарга гына тиеш дип белдерделәр. Әмма һава торышы -10 градустан да түбән төшмичә, белгечләр фатирдагы температураны тикшерә алмый. Шуңа күрә идарә итү оешмасында гаризаны быел кабул итәләр, ә панель араларын бары тик җәен генә төзекләндерәчәкләр. Ремжилстрой оешмасы директоры урынбасары шәһәрдәшләргә сабыр итәргә куша, чөнки панель ара җирләрне ямар өчен суыкта эшли торган технология әлегә юк диде ул. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Күчемсез милек базарында сатып алучылар өчен шартлар күп төрле. Керемнәре төрлечә булган кешеләр өчен дә кызыклы тәкъдимнәр бар. Чаллыда йорт төзелеше, фатирлар сату белән шөгыльләнүче оешмалар да җитәрлек. Бер көн эчендә торак алучы ипотеканы кайда рәсмиләштерергә һәм акчалата сертификатка ничек ия булырга, бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Уңыш эш җиңүчене билгеләячәк, аларга зур күләмле акчалата сертификатлар тапшырыла. Бәйрәм алдыннан Таджил Инвест ипотека компаниясе ноябрьдә ипотекага фатир алучы клиентлары өчен лотерея оештырды. Это 10 тысяч, 50 тысяч и 100 тысяч. Думаю, что человек, который выиграет этот сертификат, ему это будет огромное подспорье в погашении кредита. Поэтому удачи вам всем в данном розыгрыше. Таджил Инвест 14 ел дәвамында торак алучыларга ипотека буенча уңай шартлар тәкъдим итә. Бу юлы беренче кертемгә ташлама урынына компания 3 клиентына ипотекаларын капларга ярдәм итте. Бәхет кемгә елмая, монысын очраклылык билгели.
Куляева, Лилия Мусаева. Лилия, мы вас искренне поздравляем. Аплодисменты. Неплохо. Ну что ж. Лилия Куляева Таджил Инвест компаниясына ышанам де, ул бу оешма аша 2 тапкыр торак алган. Просто так повезло. Миңа уңыш елмайды, мин бу оешманы, ә алар мине ярата. Таджил Инвест үзенә тартып тора. Яңа елда Таджил Инвест яна акчалата сертификатлар уйнатачак. Бу ел инде декабрь айында ипотека рәсмиләштерүчеләр арасында. Гүзәл Шихапова, Рима Алексеева, яңалыклар. Урамда яңгыр яуга карамастан шаллы яңа ел бәйрәмнәренә әзерләнә. Быел кайсы урыннарга зур чыршылар куелачак һәм кайларда гаилә белән ял итеп булачак. Ләйсән Ханова ачыклады. Иртәгә 20 шәһәрдәшебез Кара диңгез флотына хәрби хезмәткә китә. Якыннары белән 1 елга аерылу алдыннан алар рота командирлары белән очрашты. Удобные, теплые куртки Аляски отечественного производства торговой марки Nordwind. Только в салоне мужской одежды «Джентльмен» от Алсу. Сюмбике 1405. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Электросчетчики любые, недорого. Маргарита 301, телефон 38 04 04. Поликлиника Юнимед. 42 специалиста, 24 вида услуг. unimedclinic.ru 250303. К началу строительного сезона ООО «Кирпич-сервис» предлагает газобетон, кирпич полнотелый и облицовочный, ЖБ-изделия. Для частных застройщиков от фундамента до крыши действует гибкая система скидок. Звоните 31 31 81. Люблю я внука на плечах катать, а недавно плечи стало ломить. Сват дал мне желтый крем «Долгит». Совсем другое дело. Долгит. Немецкое качество по доступной цене. В честь дня рождения мебельного центра «Шатура» скидка 17%. Приглашаем всех 5 декабря в 12 часов на праздничное мероприятие. «Шатура Мебель». Клиника «Конкор». Комплексное решение проблем при катаракте. Операцию на современном оборудовании проводит врач высшей категории, кандидат медицинских наук Шиллер Софья Исаковна. Иногородним скидки. Запись по телефону 54 30 03. Медгородок «Конкор Оптика». В России действует упрощенная процедура оформления ДТП без участия сотрудников полиции. Европротокол, который можно оформить в случае, если в ДТП участвуют 2 транспортных средства, отсутствуют пострадавшие и нет разногласий между участниками ДТП. Максимальная выплата в рамках Европротокола может достигать 50 тысяч рублей. Если авария произошла на территории Москвы, Московской области, Санкт-Петербурга или Ленинградской области, максимальный размер выплаты может достигать 400 тысяч рублей. Получить подробную информацию вы можете на сайте Центрального банка Российской Федерации. Успей купить квартиру по новогодней скидке 8%. Сувар Холдинг, созидая во благо. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Ватан каһарманнары көне алдыннан Наил Мәхтиев шаллы геройларын тәбрикләде. Бәйрәмнең тамырлары 18 гасырга барып тоташа. Рәсми рәвештә Россиядә ул 2007 елда билгеләп үтелә башлый. 8 ел дәвамында Шаллыда да геройларны котлыйлар. Алар шәһәрнең мактаулы гражданнары, социалистик хезмәт геройлары, каланы башлап төзүчеләр. Шаллыда төп чыршыны бары тик 25 декабрьдә генә ачачаклар. Аның каравы шәһәрдәшләрне Азатлык мәйданында яңа елның өр-яңа символы каршы алачак. Быел шәһәрдә чаңгы трассалары да арта, бәйрәмгә кагылышлы үзгәрешләр булар белән генә шикләнми. Алар хакында тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Сидоровка бистәсендә бер кайчан да мондай биек чыршы куелганы юк иде. Быел шәһәрдәшләр яңартылган паркта зур чыршы янында бәйрәм итәчәк. Азатлык мәйданындагы төп чыршы быел биргә күчте. Аны инде бизәп тиргәннәр дияргә дә була. Горсвет оешмасы эшчеләре утларны тоташтыру белән мәшгуль. Гирлянда вывесили. Без гирляндаларны элеп чыктык инде, уенчыкларны урнаштырабыз. Хәзер чыршыны утка тоташтырасы гына калды. Гирляндалар һәм уенчыклар нәкъ Азатлык мәйданындагыча. Бу чыршы Сидоровкада яшәүчеләрне сөендереп торды дип ышанабыз. Дөрес, Азатлык мәйданында буш булмаячак. А здесь появляется новая елка городская. С учетом всех тех элементов, которые архитектором и его командой предусмотрены. Так, да? Чыршы әлегә кайтып җитмәгән, шулай да аның урыны билгеле инде. Ул Тынычлык проспектына якыная, тагын бер яңалык биредә агачтан сәүдә павильоннары төзелде. Шулай ук Зия пистәсендәге чыршыны да урнаштыра башлаганнар, каркасы корылган инде. Параллель рәвештә мәйданны яктырту эше дә бара. Биредә Ярчалы электр челтәрләреннән 15ләп кеше эшли. Эшчеләр сүзләренә караганда куркынычлык кагыйдәләре барысы да төгәл үтәлә. Бөтен иллюминацияларны элеп бетергәч,
проводится безнең испытания, протоколлар электрический часть буенча. Дополнительно без шершау башына электрябыз оттяжкалар тросовый, чтобы парусности жилдән сакланырга. Шолыда 8 урында шыршы куелачак. Иң беренче алар төзүче стадионы һәм Кагаччылар микрорайонында ачыла. 19 декабрьдә шәһәрдәшләрне Боровецк бульвары һәм Сидоровка бистәләрендә бәйрәм көтә. 24 декабрь Җиңү паркында һәм Дан аллеясында шыршы ачылышлары планлаштырылган. Ә инде тагын бер көннән Крестилица бульвары һәм Азатлык мәйданында да шыршылар утларын кабызачак. Яңа елга һәм кышкы каникулларга әзерлек бүген эшлекле Душанбе киңәшмәсендә дә төп темаларның берсе булды. Балаларга яңа ел күчтәнешләре өчен шәһәр бюджетыннан 5 миллион сумнан артык акча бүленә. Алар бюджетта эшләүчеләрнең балаларына, мөмкинлекләре чикле сабыйларга, олимпиада ярышларда җиңүчеләргә таратылачак. Шул ук вакытта оешма предприятиеләрдә моңа зур игътибар бирергә тиеш. Время непростое. Яңа ел бүләкләре өчен акча һәр вакыт табылырга тиеш. Хәтта сугыштан соң авыр елларда да балалар күчтәнәчсез калмаган. Масса күләм чараларда куркынычсызлык кагыйдәләре үтәлешенә дә җитди игътибар биреләчәк. Чаралар Эчке эшләр идарәсе коткаручылар белән килешенеп үткәрелергә тиеш. Ләйсән Ханова, Рацакиров, яңалыклар. 94 ярминкә 460 миллион сумлык продукция. Шолыда ел дәвамында үткәрелгән ярминкәләрдә шәһәрдәшләр нәкъ шул суммага ит, бәрәңге, башка төр азык-төлек алган. Декабрьдә сәүдә дәвам итәчәк, алар гадәттәгечә Сарман трактында, Галиәскәр Камал бульварында, Южный сәүдә комплексында үтә. Декабрь ахырында гадәттәгечә Азатлык мәйданында каз ярминкәләре оештырыла. Ел дәвамында шәһәрдәшләрне кулай бәягә азык-төлек белән тәэмин итүдә 12 муниципаль район катнаша. Мэры яңа ел алдыннан алар белән очрашу оештырырга һәм кешечә рәхмәт әйтергә күрсәтмә бирде. Иртәгә 20 шәһәрдәшебез Севастополь шәһәренә хәрби хезмәткә китә. Алар Водолазлар мәктәбендә хезмәт итәчәк. Бу елларда армияга чакырылучы егетләр Севастопольдәге өйрәнү батальоны вәкилләре белән очрашты. Очрашуда Кара диңгез флоты вәкилләре генә түгел, хәрби комиссариат җитәкчелеге егетләрнең әти-әниләре дә катнашты. Ел ярым элек Булат Шәйхәйдаров Чаллы кадетлары делегациясе белән Мәскәүгә килә. Мәктәптә яхшы укыганнары өчен егетләргә шундый бүләк ясыйлар. Алар билгесез солдат хәбәре янында кизү тора. Шул вакытта барлык егетләр дә армиягә хезмәт итәргә барабыз дип сүз бирә. Булат вәгъдәсен үти. В армии нужно служить, нужно. Армиядә хезмәт итәргә кирәк. Мин 2 ел хәрби мәктәптә укыдым. 47-нче кадетлар мәктәбендә белем алдым. Армиягә барасы килә. Ул миңа киләчәктә дә кирәк булачак. Офицерлар, ата-аналар, армияга чакырылучылар барысы да армия хакында уңай фикерләр генә белдерде. Севастопольдә командирлар да шәһәрдәшләрне көтеп ала, әмма бу юлы нибары 20 чаллы егете генә Кара диңгез флотында хезмәт итәчәк. Мы бы с удовольствием увеличили, но квота это зависит не от Без нас. чаллы егетләре өчен урынны арттырыр идек, әмма кызганыч квотаны без билгеләмибез, аны өстәгеләр хәл итә. Без үзебез Казан һәм Чаллыдан күбрәк егетләр килүен телибез. Көзге чакырылыш вакытында 463 чаллы егете хәрби хезмәткә озатылачак. Аларның күбесе шефлык частьләренә юл тотачак. Мы планируем уже 16 декабря закончить отправки. 16 декабрьгә кадәр булачак солдатларны хәрби хезмәткә җибәрү төгәлләнер дип уйлыйбыз. Мондый хәлнең тарихта булганы юк иде әле. Планны арттырып үтәдек, машина йөртүчеләр азрак, ә башка белгечлекләр буенча хезмәт итәргә теләүчеләр күп. Водителей не хватает, а так? Очрашуда катнашучыларның барысы да мондый чаралар кирәк дигән фикердә. Ил сакчылары 1 елга якыннарыннан аерыла. Мондый очрашу исә егетләрдә хезмәткә китер алдыннан ышаныч уята. Гүзәл Шихапова, Константин Велич, Калинар Султанов, яңалыклар. Чаллыда чабыну буенча 5-нче тапкыр чемпионат узды. Анда 9 оста катнашты. Иң яшенә 29, иң өлкәненә 76 яшь. Чабындыручылар Чаллы, Ижау, Казан, Яшкарала шәһәрләреннән. Осталарга чыгыш ясар өчен 20 минут вакыт бирелде. Чемпионат җиңүчесе ел дәвамында Чаллы мунчасына бушлай йөри алачак. Бәхет Ижауда яшәүче Татьяна Копытовага елмайды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.